Нәрсә, нәрсә, әлифба. Әти, әти, әти. Нәрсә булды, кызым? Мин әлифбада адаштым. Сине коткарыр өчен бер хәреф өйрәнергә кирәк. Монда хәреф күренми. Алайса эзләргә кирәк. Нәрсәләр бар анда? Монда флисун. Тагын нәрсә бар? Монда әтәч. Ага, әфлисун, әтәч. Болар барысы да нинди хәрефкә башлана? Ә хәрефенә. Ә хәрефенә. Дөрес. Димәк, безгә Ә хәрефенә башланган сүзләр эзләргә кирәк. Нәрсә, курыктыңмы әллә? Юк. Болар нәрсәләр бу? Менә әфлисун да әтәч тә таптым. Юк, син әле монда әтиеңне дә таптың. Ох, мин тоттым. Әти дә Ә хәрефенә башлана, дөресме? Әйе. Әти, без нәрсә эшлибез хәр? Хәзерме? Без хәзер Ә хәрефенә әпсен әйтәбез. Бир кулыңны. Әпсен, төпсен, Ә хәрефе килсен. Әпсен, төпсен, Ә хәрефе килсен. Әпсен, төпсен, Ә хәрефе килсен. Тукта инде, ашыкма, кайда чабасың шулкадәр? Әти, нигә ул шулай әкрен йөри? Әйдә үзеннән сорыйбыз. Син Ә хәрефеме? Нигә шулай әкрен йөрисең? Әкрен генә, әкәм-төкәм белән йөреп торам. Ә, шулаймыни? Ә без сине өйрәнәбез. Кызым әлифбада адашты да, Ә хәрефен өйрәнергә туры килде. Бик әйбәт булган. Күп сүзләр белсәгез генә, сихерне җиңә алачаксыз. Әтәч әфлисун, әти! Кызым, кара әле, сихер һаман бетми. Бер сүзне оныттыгыз. Әкәм-төкәм. Ура, без җиңдек! Димәк, күп хәрефләр белсәң генә, сихерне җиңеп була. Рәхмәт сиңа, Ә хәрефе. Дусларым, лайклар куегыз. Безнең каналга язылыгыз. Безнең каналга язылыгыз. Хәрефләр өйрәнегез. Хәрефләр өйрәнегез. Әфәрин! Хо-хо-хо-хо!